Hayırlı kеш. 2017 елда Россия президенты Владимир Путин халық белән аралашканда Мәскәү өлкәсендәге шуп полигонында газ чыгу вакыйгасына аерым игътибар бирде. Ул вакытта шуплекләре контрольсез үскән төбәкләр арасына Татарстан да килеп эләккән иде. Шул вакыйгалардан соң бөтен илгә шуп реформасы буларак танылган үзгәртеп корулар башланып китте. Бүгінгі күнде Татарстанда шуп җыю белән 2 төбәк операторы шөгыльләнә, шупны җыеп полигоннарга илтүдә, кирәкле инфраструктура төзүдә, әлбәттә акча җыюда алар карамагында. Ләкин Казанны гына алсак та күп мәзерләнгән шуп яндыру заводы сафка басу шик астында. Восточный шуп полигоны ябык. Без тиздән шуп астында калмабызмы? Һәм моның өчен кем җавап бирергә тиеш? Бүген шул хакта сөйләшербез. Hayırlı kеш, хөрмәтле кунаклар, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр ул килешү, акызыл килешмәү билгесе. Менә авыллардан башлыйк әле. Шәһәр белән аңлашыла, һәрбер йортның ишек алдында шуп контейнеры, шунда шупны ташлыйбыз да вәссәлам. Ә менә авылларда шуп кая китә? Сезгә инде бу сорау, әлбәттә. Күп очракта менә әйтеп китәргә кирәк. Ул җыела һәм шуплекләргә озатыла. Тагын бер як бар, ул яктан вак шуп җыелып алып китсә, зур габаритлы шуплар алып кителми, кала һәм халык ул шупны күбрәк элек кайларга түгелгән, шул җирләргә алып барып түгә. Шукырларга, ул авыл хуҗалыгы җирләре. Ул шәшелми торган менә шукыр-шакыр җирләрдә. Россельхознадзор идарәсе госинспекторлар инде ел сайын апрель башыннан июнь башына кадәр контроль күзәтчелекләр үткәрә һәм шушы үткәргән вакытта күп кенә шуплекләр. Ул шуплекләр ни дәрәҗәдә куркыныч? Авыл җирлегендә ул кадәр теге агулы ниндидер калдыклар бар дип әйтеп булмый бит. Сүтлегән йорттар инде ул берәр төрле ашлык чыгарып ташлагандыр инде берәрсе белмим. Ул бит инде ничектер табигатьтә таркалып бетә торган әйбер, бәлки моны ул кадәр теге куркырлык, зур штрафлар салырлык зыян да юктыр. Юк, ансы да бар, ләкин әмма менә без күп кенә тикшергән вакытта ул шуплекләрдә көнкүреш калдыклар очрый, һәм көнкүреш калдыклар ул күбесенчә зур күләмдә, кичкенә күләмдә дә була. Әмма без иң беренче җир хуҗасы белән нам башлыйбыз инде. Җир хуҗасын ачыклыйбыз, шушы җир хуҗасына күрсәтмә бирәбез, престижение бирәбез. Ул җавап бирә димәк. Ул җавап бирә. Закон буенча һәрбер җир хуҗасы үз җирендә контроль алып барырга тиеш, тиешенчә хуҗалык кулланырга тиеш. Монысы аңлашыла, гафу итегез, Рамис әфәнде. Шулай да авыл җирләрендә менә бу шуплекләр ни өчен барлыкка килә икән? Миңа калса, ул бәя кыйбат булудан. Теге зур тимер контейнерны авылга китереп бастырып кую, әле бит аның шубы бер контейнер белән генә бетмәячәк, ис үтә башласа мәсәлән кеше. Бәлкем кыйбат сана торгандыр халык аны чакыртырга. Гомумән алганда шуп гомер буе ул булды. 17 елда мисал өчен федераль үзәктән чыккан инициативалар безнең бик каты борчый инде ул. Гомер буе инде без күп генә эшләсәк тә шушы шуп белән көрәшәбез. Нинди формаларда мондай җыю формасы булмагач, үзебез оештырырга тырышып карыйдыр инде төрле җирдә. Гомумән алганда мин аны шул 17 елларда бездә ул әзрәк кенә кайбер районда иртәрәк керттек без моны җыюны. Үзебез региональный оператор дип атамыйча, район операторын эзләп таптык, булдырдык, шәхси эшмәкәрне полигонны аның кулына бирдек, улаңар лицензия алды һәм җыя башлаган идек. Ул вакытта ул бәяләр турында сүз чыгыр инде 30 сум әзрәк, 50 сум
әйдәгез 50 сумга халык белән килешеп, һәрбер авылда мин әйтә торган гадәтем бар иде. 50 сумны күресез әле, ул әзбәя булыр. Әмма ләкин күнегә торыйк, өйләрдән чыгарып куя торган шүпләрне диеп. Hem ул капчык белән җыю методы белән кирип китте. Контейнерларга без алдан каршы килдек. Гәрчә хәзер федераль канун ул контейнерларны куярга таләп итә. Телимебезме, теләбезме? Менә монсы аерым мәсьәлә. Авылдан шәһәргә күчигән, менә шәһәрдә шу белән бәйле нинди проблемалар бар, Марат әфәнде, хәзерге менә вакытта? Хәерле кич, сәлмәсез. Şehirde o jende problemler indi. Birinçisi bu meseleler bek ciddi çimbunu ko'tardigiz. Mana даже qaybir regionlarda aytdilar, mana bu shu reformasi, pensiya reformasidan ko'ra ikkinchi o'rinda bo'lar debdi. Menda ko'p boshqanday predpринимательlar yog'idan da rizasizliklar, xalq yog'idan da bugün istiğinden o işi iştirilgan, ende qaraba kerak blaytda, birak bu enda reforma debdi aytmaska mumkin. Bu yomon направление. Марат әфәнде, менә бу шуп реформасы дигәннәрнең без ни дәрәҗәдә нәтиҗәле дип атай алабыз? Мен алдан әйтеп утырганча, бу өлкәдә сораулар канәгатьсезлекләр күп, буга карамастан, бу өлкәдә эшләр инде күп эшләр алып барылды да, алып та барыла. Вот бuna bu региональный операторга менә бу бөтен эшләр әйтеп булганча ишек алдынан алып китеп, аны утилизациягә җиткерү эше куелган закон нигезендә дә, и нинди җитешсезлекләр? Ул һәрбер эштә җитешсезлекләр бар инде, аның өстендә эшләргә кирәк, аның өстендә эшләр барыла. Менә әле бу эшләрләрне безнең федераль өлкәдә экология министрлыгына, менә әле безнең булды очрашу министр белән бу темага. Вот анда тоже күп кенә үзләренең эшкә документлар кабул ителә. Менә бу норматив буенча да, тариф буенча да кемдер әйтә, кеше исәбеннән кеше шүпне чыгарады, кемдер әйтә, площадь нигезеннән дип, чөнки ул теге постоянный величина. Шуңа күрә нинди генә юнәлешне алсак та, анда булачак инде ризасызлыклар. Но шуңа карамастан, бу эш бик җитди эш, тәбрик әйтәм, бу министрлыкларга бүген әйттеләр, алар берничә бик кирәкле документлар белән кабул итү өстендә эшләр баралар. Шуңа күрә бу урында тормый, алга таба бара, мин уйлыйм, киләчәктә бу эшне җайлап бетерергә мөмкинлекләр булыр дип уйлыйм. Зур рәхмәт. Безнең белән элемтәдә Skype аша Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты, хәзерге вакытта ул Мәскәүдә, шуңа күрә тапшыруга килә алмады. Менә Skype аша безнең белән элемтәгә чыкты. Экология министрлыгы турында әйттеләр, һәм менә контейнерлар, без бик теләп бетермәсәк тә контейнерлар кую турында сүз бара дигән фикер яңгырады. Килешәм мин ул фикер белән, теләмәүчеләр бар. Ни өчен нәкъ менә контейнер кирәк анда? Иң беренче чиратта инде менә әгәр контейнерлар менә нинди савытка җыю турында сөйләсәк, монда контейнерлар ул иң беренче чиратта канун тарафыннан билгеләнгән, һәм менә быелның менә 1 сентябреннән ул контейнерларның евроконтейнер дип атала торганнары кулланыла башлады. Уйлап карасаң, әлбәттә, ул уңайлы, бер яктан ул ябыла да, җиңел генә йөк тиеү машинасы белән дә алып кителә. Ул яктан, әлбәттә, ул бик позитив күренеш. Әмма без бик күп очракларга дучар булабыз. Менә бу контейнерларның күләме күп кенә очракларда җитешми. Җитми, алар урамның берсе бер башында булырга мөмкин. Аларның урнашу урынында әбиләр аны җиткерә алмый. Урамнар тар, анда машина ничектер күтәреп салырга тиеш аны. Ни өчен без капчыкта гына кала алмыйбыз? Кирәк һәм уңайлы дип тапкан вакытта капчыкның нәрсә зыяны бар ул кадәр? Мин монда әйтер идем, әгәр дә Марат әфәнде менә Дәүләт Думасында бу мәсьәләдәге эшләр дәвам итә диде. Әгәр дә федераль канунда кайсыдыр авылда капчык белән җыялар икән дип, Мәскәү һәм Казан шәһәрләрен генә күздә тотмыйча, авылны да күздә тотырга уйлыйлар икән. Капчык белән җыю ул үзен исбатлады. Ул аннан да чисталык, иң яхшы чисталык тәэмин ителеше юк. Шуңа күрә законга үзгәрешләр кертүне сорар идек. Сезнең белән килешмәүчеләр дә бар, әйе? Монда мин килешеп бетмәсе нәрсә белән мин аңлыйм, Кайбыч районында Рәмис абыйның кул астында үзенең контроль эшендә эшләнә, анда чиста, анда тәртипкә салынган. Аларның үз операторлары эшлидер, сеңен әйткәндә. Әмма дә ләкин күп кенә районнарга килгәндә мин әз генә тукталып китәр идем, шүплекне авылларда бер урында җыялар дип.
Бүгінгісі көнне алай түгел. Анда язылып қойылған 5000 штраф деді. Халық аны көре, әмма дә ләкин ул анда түкмәячәк, ул аны кайда булса урманга, яуда булса кырга түгәчәк. Без бүген бер генә түгел, бер урынга гына түгел, дистәләгән урынга шүп түгә башладык. Контейнер белән капчыкларга килгәндә, әлбәттә, зуррак авылларда ул контейнерлар кирәк. Фәрит әфәнде, менә мондый адымнар экологиягә ни дәрәҗәдә зыян китерә? Менә моның турында без рекламада сөйләшербез. Таян нуктасы студиясында кызып капчыкмы яки контейнермы дигән темага бәхәс бара безнең. Шүп реформасы һәм аның казанышлары турында сөйләшәбез. Сез тукталып калганыгыз менә шушы сорауда. Капчыкларга килгәндә, менә кичерәк авылларда бүгенгесе көнне регионал операторлар график буенча килергә тиеш көнне килмиләр. 4 көн, 5 көнгә соңга калган вакытлар бар. Ул вакытта кышлар туздыра. Һәм ул шүплек ул авыл урамында инде халык үзе җыйса җыймаса ул шүплек кала. Ул җәй көне ярар, җыела. Кыш көне кар явып китә, һәм ул шүп карасында калып, ул чыкырлар буйлап суларга ага. Инде ул чыкыр буенча карасаң, анда нинди генә шүп юганда анда бутылка да бар, пакет та бар. Сез моны капчыкны зыяны дип әйтәсез инде. Кайсы зуррак авылларда ул файдалы, кичерәк авылларда мин әйтер идем, аның файдасы юк дип. Менә капчык дигән, капчык үзе дә табигатькә бит күпме зыян китерә. Сез мен белән килешәсезме? Бәлки мин ялгыш сүз әйтәмдер. Әйтергә кирәк, капчык инде ул нинди материалдан булуда монда зур роль уйный дип саныйбыз. Без бит гомумән капчыктан хәзер баш тартабыз. Хәтта кибеткә дә шүпрәк капчык белән йөрибез. Бездә кагаз капчыклар тора, бер дигән авыл буенча. Менә кагаз капчык булса, табигатькә бик минималь рәвештә ул зыян китерәчәк. Әгәр дә полиэтилен капчыклар булса, инде бик озак еллар буе ул табигатьне бузачак. Инде кулланылган чиракта да кагаз капчыклар кулланылса яхшы булыр иде. Менә моны пропагандалау ни дәрәҗәдә бара? Менә кагаз капчык кулланыгыз дигән нидер плакатлар күргәнем юк минем. Безнең әйтергә кирәк, министрлыкта 2010 елдан бирле шундый бүлек оешты. Инде бәләкәй балалар бакчаларыннан башлап, безнең инспекторлар аларга өйрәтәләр, ничек итеп дөрес бүлдергә мусорны, шүпләрне инде. И төрле конкурслар үткәрәбез, шушы дөрес итеп җыю, дөрес итеп өйрәтү эш алып баралар бу турыда. Гомумән алганда да шүп җыюны мин революция дип атыйм, киң масштабта. Инде бер күнектәргәнне хәзер сез әйтмешли, каядыр авылның бер башындагы контейнерга илтегез, әби менә шунда илтәргә өйрәнегез. Ай-хай, ул кыен булачак. Контейнерга килгәндә, шундый сүзебез бар бит, панацея түгел. Ни өчен дигәндә, мин инде шит районнар, кайсы районнар икән әйтмим, контейнерны чыгарып утырталар. Ну, гафу итегез мине, анда нәрсә генә юк ишенде. Капчык белән күләм ягыннан караганда, ул уннарча тапкыр кимрәк килеп чыга. Менә ни өчен килешмисез? Дөрес фикер бит, мантыклы фикер. Дөрес фикер дөрес, әмма дә ләкин капчык янына, контейнер янына куйган шүп, капчык булган чиракта, капчыкка керми, ул кырга чыгып түгеләчәк. Шуңа күрә монда бу ягына, бу мәсьәләнең бу ягына да карарга кирәк. Дөресен әйткәндә, бу шүплекләр, гомумән шүп проблемасын турында сүз барганда гел соңгы рәттә кала торган проблема. Иң беренче чиратта әлбәттә менә кешенең үзенең экологик тәрбия дәрәҗәсе булып тора. Заманында университетта студентлар арасында шундый эксперимент уздырган идек. 2 атна эчендә кем ничек менә шушы көнкүреш калдыкларын сортировка ясап, айырым-айырым җыеп, күбесе инде 2-3 көндә үк үзләренең элеккеге халәтенә кайттылар, чөнки бу беренчедән уңайсыз бер ияләшкән кеше, икенчедән өйдә төрле пакетларга җыеп, төрле калдык төрләрен урнаштыруда бик кыен һәм бик кыен да түгел инде. Ул менә гадәткә килмәгәч кыен. Нәрсә эшләргә? Монда иң беренче чиратта хәзер менә без глобальрак сорауларны карарга тиеш минемчә. Чөнки ничек менә өйдә җыябыз, айырым җыябызмы, инде бер капчыкка тутырып контейнерга ташлыйбызмы? Монсы беренче сорау түгел, беренче сорау менә полигоннарга китә торган шүп, ул безнең бернинди этапта да сортировкаланмаган, күбесенче чиракта. Менә шуңа күрә аны җыймыйлар да инде, барыбер бергә җыябыз икән. Әгәр өйдә дә җыеп менә шу 20 көн эчендә гадәтне без үзебездә тәрбиялибез икән,
Без барыбер шул контейнерга чыгарып ташлаячакбыз аны. Шул контейнердан алып китәчәк. Бер полигонга китәчәк ул. Кешене кызыксындырмасаң, кешегә ниндидер кызыксыну уятмасаң, ул аны бер инде эш капчыкка тутырса да, чыгарып бер шүплеккә түгәчәк. Заманча җиһазландырылган йортларда анда төрле контейнерлар, мәсәлән, шул пластик өчен, анда кагаз өчен, башкасы өчен. Анда йорт синдә генә инде, Луиза, монда реаль тормыш турында сөйләшергә кирәк. Анда йортларда да бер үк йөк машинасы килә менә. Күбесен чиракта. Без әйтә башладык бит, шүп реформасы ул революцияга тиң. Әгәр дә аерым җыю турында сүз алып барабыз икән, без бит классикларыбыз популяр. Революцияның иң югары ноктасы ул инде аерым җыя башлау. Әле без ул революцияның башында гына. Шуңа күрә без алга чапмыйбыз. Башында да ул башланып бетмәгән. Мәсәлән, кайсы бер районнарда ул әйбәт оештырылган. Мәсәлән, Казанга килгәндә, ярар, теге бик йортлар янында анда тәртипле, анда үзләренең дворниклары бар, җыялар, чистарталар, алар чыгара. Ә менә поселокларга чыгып карагыз, сез үзегезнең картинкагызда күрсәттегез. Бүгенге көнне бер генә регионал, бер-ике регионал оператор булу, ул дөрес түгел. Законда үзгәреш кертергә тиеш. Мөмкинлек булырга тиеш. Бу монополияга законына да каршы. Ул кергән вакытта ук монополия булып кергән булып чыга бит инде. Бер генә оператор. Ул да булса, Казандагы оператор безнең ПЖКХ, ул Мәскәүдәге оператор, Казанга карап ничек эшли ала? Ул бит күрми аны, ничек эшли бар. Бу шушы региональ операторлар, алар бит әле инфраструктурада булдырырга тиеш иде. Менә шул ук шуп яндыру заводы, шул ук сортировка турында, ул бит алар карамагындагы мәсьәлә. Бүгенге көндә бит безнең менә полигоннар да урын бетә дип әйтәбез. Ул шуп кая китәчәк һәм региональ операторлар моны хәл итәрлекме бүгенге көндә? Мин Казан турында тулысынча алганда әйтәм, безнең Восточный ул тулган, анда кертмиләр. Химийскийга ул эш тагын бер ярты елга җитәчәк. Калган шүпне белмим кая түгергә. Завод төзелүе тукталган. Ул шүпне кая түгү бүгенгесе көнне шишелмәгән. Аны ул шул авыл районнарына илтә башлаганнарны инде мин күргәнем бар машиналарны. Чистый город машиналары шәһәрдән чыгып авыл районнарына. Марат әфәндегә дә мөрәҗәгать итик, шуна да полигон проблемасын ничек хәл итеп була бүгенге көндә? Кем җавап бирәчәк алар тулса? Бу эшкәндә җирләнгән шушарик операторларга менә бит ул завод эшләү туктады. Аның өчен сәбәпләрен беләсез, үзегез бүгенге көннең проблемасында анда бүгенге оборудование, кайту кыенлыклары бар. Но әйтелдем, бу полигоннар сутуында аларның эшләре бара. Менә алар берничә Казан тирәсендә районнарда да хәзер җирләреннән оформление итеп ул эшендә эшлиләр операторлар. Но тагын бер кат менә сездән ул турында әйттегез, монда бит аларга әнгән бүгенге көнне соңгы циклга җиткерү. Менә башлаган проектның башында әйттегез, Путин күргән газ чыгып торган 17 елны Москвасындагы полигонны дип. Менә иң аянычы менә шушы эшне җайлап та эшләп та, шундый теге тарихны күтәреп та, аның соңгы результатына җитмәсәк. Шуның өчен иң монда беренче максат экологиягә минималь зыян китерү эшендә алып бара кирәк. Шуның өчен инде без дөрес әйтә башладыгыз, монда халыкның үзеннән дә күп нәрсә тора. Менә бу шүпне аны кирәк бүләргә, аннан максималь күп мөмкинчелегеннән карап, аларга кирәк менә икенче вторсырье дигән шүплекләрне аерып, аны пластик кагазын, алюминий, тимердән аерып, безгә әзерләргә кирәк шүпнең күләмен. Ул вакытта бу проблема да шишелрәйдә, и аннан соң менә бу экологиягә зыян килү позволит. Монда вакыттан да күп нәрсә тора инде. Без Совет әфәнде әйтүдән да менә халыкны кирәк дип, но халыкны бөтен акчага биреп бетереп булмый бит инде. Менә бүген илне сакларга да акча бирәбез, инде һәр мусаҗыга да акча бирергә булса, но халык бит шушы экологиядә үзе яши, менә монда күбрәк миңа калса кирәк пропаганда, аңлату эшләрен алып барырга кирәк. Марат әфәнде, сезнең фикер аңлашылды. Зур рәхмәт. Алайда, менә бу экологик үзаңны тәрбияләү ул бер мәсьәлә, әлбәттә. Ул киләчәктә безгә бик кирәк булачак һәм менә шул революциянең югары ноктасына килеп җиткәндә. Ләкин Рәмис әфәнденең сүзләренә ышансак, үзләре җыйган вакытта тарифта 50 сум
хәзерге кебек 100 сумнан артык түгел, хәтта ул җирләр өчен тәртибе дә булган, халык та ияләшкән. Бүгенге көндә, әгәр дә без полигоннар тула дип әйтәбез икән, элеккечә һәр авылның үз җирләрен билгеләп, анда авыл хуҗалыгы җирләреннән шул ук полигоннарны оештырып, шүпне җыеп, шунда тота алабызмы без, юкмы? Моңа ничек карыйсыз? Закон буенча авыл хуҗалыгы җирлегендә шүплек булырга тиеш түгел. Анда шүплек урнаштырылырга тиеш түгел. Аның өчен җир бүтән категориягә күчерелергә тиеш. Ул земля промышленности булырга тиеш. Шул очракта гына монда уже полигон оештырып була. Аннары шәһәр шүбедән анда кайтачак. Аннары бит монда шәһәр шүбе бүгенгесе көнне булай да шунда кайта инде. Яртысы кайта. Әйтеп үтәргә кирәк, халыкның бит һәрбер кешенең үзенең тәрбиядән тора. Авыл кешесе ул аңлый. Аңа әйтелә икән, ул шунда контейнерга ата җыя. Менә шәһәр тирәләрен карагыз, менә без тикшерүләр алып барабыз инде. Казан янындагы районнар күбрәк иң күп шүплек шуларда. Чөнки кайсы җиргә генә барма, кайсы кырыйга гына килеп чыкма, авыл хуҗалыгы җирнең һәрбер точкасына килеп нитсәк, чукырга, анда шүп ял итәләр, шунда атып китәләр. Бер атты, икенчесе килеп тагын атып китә, ул анда шулай итеп шүплекләр барлыкка килә. Без буларны ачыклыйбыз. Һәм менә быел 22 елда барлыгы 198 шүплек ачыкланды. Шуның инде район башлыклары белән, прокуратуралары белән хәзерге вакытта 87% шүплек уже бетерелде. Әле бит тагын нәрсәне әйтергә онытып торабыз. Менә без шүп дибез, бит кибетләрдә нәрсә генә алсаң да, аның яртысы башта шүп, эчендә безгә кирәклесе генә. Зур анда упаковкалары, пакетлары кирәк менә, бәлки аны да исәптә тотырга кирәктер. Системалы реформа халыкка гына сылтау түгел, җитештерүчегә дә һәм башкаларга да. Экология министрлыгы вәкиле, шулай ук менә бу стихийный шүплекләр проблемасы турында гел халыкка гына сылтап калдырабыз ул мәсьәләне. Аларны беренче хәл итеп буламы бүгенге көндә? Бәлкем бер уранга билгеләнгән уранга җыйсалар, элеккечә ул кадәр артмас иде. Дөрес әйтәсез, аны бит киресенчә торала гына ул шүплекләрне яшеребрәк түгә башлыйлар. Шуннан барлыкка килә бит инде. Бәлкем ничектер бер уранга. Ул элек андый полигоннар бирелгән инде, ул документ белән түгел, теге иткәннәр да инде ул хуҗалыгы. Ул карар белән үзләрендә генә инде. Ул бер инде белән дә не закреплено инде документально. Ул хәзер стихийный булып бара инде. Ул безнең өчен дә баш бәләсе инде ул. Инде җавапчылыкка тартыла. Менә ул бит инде кеше өчен илтендә ташладым, каядыр яшереп кенә куйдым. Тотылса, аңа нәрсә була моның өчен? Тотылса, безнең административ закон хокук бузу кодексының 8.2 статьясының инде беренче өлеше буенча чаралар күрелә. Әгәр дә бу чиракта әле туфрак тирә мөхиткә һәм дә кеше сәламәтлегенә зыян килмәгән чиракта, анда физик затларга штраф суммасы күләме 2000-дән башлап. Зыян ничек исәпләнә? Зыян шутланыла, аның үзенең методикасы бар, аерым суга, аерым туфракка, аерым табигый байлыкларга. Бу чиракта инде җирнең категориясеннән һәм күләменнән бәйле сумма, ул берничә мәртәбә күбрәк булырга мөмкин штраф суммасыннан. Күпмегә кадәр җитәргә мөмкин максималь? Миллионнан артык күбрәк. Әйтергә кирәк, безнең бүгенге көндә быелны 34 шикаят белән без чыктык суд органнарына. Шуның 79 миллион өстәмә зыян суммасы 79 миллион булды. Һәм ул исбатланды. Исбатланды, бирелде исполнениегә судлар. Шүп реформасы үзенең дөрес максатларына барып җитсен өчен таян ноктасы нәрсә булырга мөмкин? Менә кызыган эшкә каршы менә бу стихийный шүплекләр дигәнебез, ул менә бу шүп реформасына кадәр дә булды, ул хәзер дә бар. Минемчә, ул һаман әле бик озак булачак. Иң беренче чиратта менә без революция безнең менә бу шүп реформасы, шүп темасы буенча. Анда минемчә революцион караш түгел, эволюцион караш кирәк. Иң беренче чиратта менә балачактан ук экологик тәрбия биреп, дөрес экологик тәрбия биреп, инде менә нинди шүпне кая ташларга ярый, кая нәрсәне ташларга ярамый, менә шуннан башларга кирәк минемчә. Менә бу таян ноктасы булып тора минемчә. Бик зур рәхмәт фикерегез өчен. Җәмәгать, күреп торасыз, шүп дигәндә безнең үз аңына түгел, дәүләт ягыннан да куштырнаклар эчендә кызыксындыру чаралары даими рәвештә күрелеп тора. Шуңа күрә үзебезнең әйләнә-тирә мөхитебезне үзебез кайгыртырга һәм балаларыбызны да моңа өйрәтергә тырышыйк әледән үк.
Хәтта шүп тә безнең баш бәләсенә әйләнмәсен иде дигән теләктә сау булашабыз. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.